Selamun aleyküm ve rahmetullahi berekatuhu. Hürmetli dostlarım, kardeşlerim. Dağdan çıkıp varım. Tuman yolab aldı, kaplab aldı beni. Düşesi 2700-2800 metre mıymasqa vakit var. Şuna sizge bir kızıkkına bir kıssani söylep ketesim kele. Bir zamık var iken. Batur zamık muzeyga eğlendirilgen, köp yıllar işlep kelebet indi. Знаменитый коллекциялар бар монда. Вот. Һәм инде шушы замокта үзенчәлекле түләү системасы куелган икән. Әгәр син замокка килеп, шушы замокта йөргәндә үзең белән бер кашык ком алып, теге вакыт үлчетергән сәгатьләр була бит. Ни? Ком сәгатьләре. Ул милки ком шундый. Мен шушындый комны бер кашыкка салып, гөрешке белән кыйм ишегенә йөреп чыгасың икән, бүтән экспонатларны карап. Син шушы музейда йөргән өчен, шушы замокта булган өчен бер тиен акча да түләмисең. Һәм килгән беренче ират карап тора да гына ризалаша. Кара, чыннан да гындай яхшы ди, мен ди экономный кеше, экономить тәмәзрәк. Шуңа Алла. Вот. Шуңа да шушы гына жүрүп карыйм әле ди. Һәм инде бу ират шушы бер кашык кумны ала дагын китә бит инде бу музей буйлап. Җәмәгать агыр икән бу яздырга төшкәндә. Бик плотный не бу. Теге фильм ужасов как барам. Бу да риски. Һәм инде бу ират бит инде жүрүп чыга тиз генә. Беренче этажны карый, икенче этажны карый. Ләкин теге иң кызык урыннарга кирә алмый, чөнки ком кыйгырга может. Теге түбәдә булган винтовой лестница буенча менеп, андагы яхшы, мотор, күркәм галереяларны күрә алмыйча кала бит инде бу бөтенләй. Вот. Шундый хәл. Һәм инде ахыр чигендә бу ират бит инде төшә. Bütün muzeyini karab, hem indi смотрительга bire, Allah'ım, смотрительга bire bitindin yine. Kaşıkны tek ölçep karıdan, karal di, yartı gram, ana kıyılgan di, şuna di bir tin tülisin yok, maladis di, tegi muz gırlanıp koya uzu bilen, karal kışından da min maladis bitti, min bir tin tülemişe, bir tin de tülemişe, jürüp çıktım di, şu muzeyini di, hem tegi abzı Kassir ayta, qaral dey, biz dey, sena qomsuz dağın qararga mümkünçülügün berəşək biz dey. Lakin sen 10 minutda yürüp шығырға тиеш bütün muzeyini dey. Tege irat rizalaşa dağın indi, жүгіріп kine 10 minutda mыңычы көрі almağın eberlerini tiz gine, qayda şolt qarab, qayda 1-2 sekundqa toqtab, qayda yazılgan yazılarga 3 sekund toqtab, bu indi tanışıp kite. Muzeyda bo'lgan eksponatlar bilan bitindi. 10 minut o'tgach yugurib keladigan soatni qarab, to'xtaydigan aytadagi kassirga yetishdimmi dey. Yetishdingiz dey. Lekin narsa ko'ra oldingizsiz siz birinchi martaba ham ikkinchi martaba degach, tegi irat ayta, shisigan aytganda dey, men to'lqin bir narsada ko'rmadim dey. To'lqin bir nindi lazzatinde, rahatinde ola olmadım dey. Men dey tezgina şabıp özümün işimni o'tadim, amma rahatin tatmadım dey. Hem de kassir ayta, abzey dey, bu turmuşda ko'p kishi degan sening kebek bit dey. Alloh Taala bergan vaqtni tezrek quvib, oshig'ib, qoyadir shabib uzdıralar dey. Hem oxirida so'rov bersang, "Sen yashadingmisan?" deb. Men bu yerda yurdim deb javob berar, lekin yaşap, rahatini tatıp, turmuş ma'nolarini tushundim degan javobni bera olmaylar dey. İkinchilar degan sening kebek dey. Alarday bütün narsaga degan tülemeske aşıgalar dey. Tülemeshagina qoshirga, shiratni buzib kirarga, xitrit etirga, qayındır qoshib bosib qana nindidir bir yolg'on yo'l bilan
Үзенә нәрсәдер үзләштерергә ашыгалар ди. Вот. Һәм андыйлар да бәхетне таный алмыйлар, чөнки бу тормышта кайбер әйберләрнең тәмен татыйсың килсә ди, сиңа түләргә кирәк ди. Гаиләнең тәмен татыйсың килә икән, гаилә тормышын түләргә кирәк. Баланың тәмен татырга телисең икән, тәрбиянең тәмен татырга кирәк. Шәби тәрбиясе белән түләргә кирәк. Әгәр ниндидер дуслар белән якын, шундый яхшы отношенияларда, мөгамәләттә булырга телисең икән, ул дусларның кай вакытта тормышларында килеп чыккан кайгы-хәсрәтләрне ярдәмен күрсәтеп, өлешеңне чыгара белергә кирәк. Шуңа да хөрмәтле дусларым, хөрмәтле туганнарым, ашыкмагыз бу тормышта. Булмагыз бу гомерне. Гомер булай дагы кыска бит. Беребез дә белми кайчан була безнең ахырыбыз. Беребез дә белми нинди рәвештә, нинди халәттә китәчәк без. Шуңа дагы ашыкмыйча, матур иттереп, дөрес иттереп, кануннарына, тәртипләренә, нормаларына туры китереп, матур иттереп яшәргә кирәк. Икенчедән, өйрәнегез түләргә. Хитр иттергә, хитри булып үзең белән горурланып йөргә бик җиңел. Мәктәптән башлап хитр иттергә өйрәнәләр. Автобуста йөргәндә, кибеттә әйбер алганда, кинога барганда, театрга барганда, гаилә тормышын алып барганда, төрле хитрисларны кулланып, үзләре белән шатланып, кара әле мин нинди булдыклы дип хис итүчеләр бар җәмәгать. Ләкин әйтегез миңа, андый кешеләр чыннан да бәхет таба алалармы? Мин андый кешеләр белән күп очраштым. Һәм аларны бер дә бәхетле дип әйтә алмыйм. Шуңа да дусларым, ашыкмыйк. Хакын түләргә кирәк булган кешеләргә түлик, тормышыбызны матур иттереп уздырыйк. Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә дигән изге китабы Коръән Кәримдә әйтеп китә, сезнең бу тормышыгыз бер генә дип. Рәсүлебез галейһи салату вассалам дигән әйтә, үзенең матур хәдисендә, кулланыгыз ди, үзегезнең тормышыгызны үлем килгәнчә кадәр дөрес иттереп кулланыгыз. Ниндидер этлеккә, бозыклыкка түгел, дөрес, мәгънәле нәрсәләргә, тирән фикергә китерә торган нәрсәләргә кулланыгыз ди. Исәнлегегезне кулланыгыз ди. Исәнлек җәмәгать бер генә бирелә бит ул безгә. Аны никадәр тырышсаң да, ремонтларга бик авыр, кай вакытта бөтенләй мөмкин түгел. Вакыт дигән нәрсә көне-төне эш кенә түгел бит җәмәгать. Көне-төне эш кенә түгел. Вакытыбызны да дөрес кулланыйк. Һәм инде гомумән хәдистә әйтелә, гомерегезне дә дөрес кулланыгыз, чөнки гомердә бер генә бирелә Аллаһ тарафыннан. Шуңа барыгызга да саулык, сәламәтлек, тазалык, байлыкларын сорап калам. Аллаһ Тәгалә исәнлектә, иминлектә яшәргә насип кылсын. Бәла казалардан безне сакласын. Бәхетле, сәгадәтле ике дөнья шатлыгына ирешкән тормышлар белән гомер итәргә Раббыбыз Аллаһ һәммәбезгә, баланыкларыбызга насип кылса иде. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ сезгә таулардан.